Узган ел Югары Ыслан районының Ямбулат авылы интернетка тоташты, яңа балалар һәм спорт майданчыклары барлыкка килде. Җирле хакимият һәм инвесторның үзара файдалы хезмәттәшлеге турында гражданнар җыенында сөйләштеләр. Алда торган бурычларны хәл итү юллары турында да фикер алыштылар. Ямбулат авылында Захаровларның гыйбрәтле язмышын һәркем белә. 3 кешедән торган гаиләдән ата кеше генә исән, хатыны, улы шикле спиртлы эчемлектән агуланып үлгәннәр. Эчемлекне авылга тәләпне теләсә кайсы вакытында читтән бурычка китерәләр. Тик авыл кешеләре генә ялган хәмер сатучы турында сөйләргә ашыкмады. Ну, я не могу сказать. Ну, пьют, берут где-то. Ну, я как могу сказать именно, что там берут. Шулай да, без алкоголь сату урынын күрсәтә алырлык кешеләрне очраттык. Тик менә хуҗалар гына барысын да кире какты. Бу хәл турында беренче кат ишетәләр имеш. Ә законсыз сәүдә авылдагы бердән-бер предприятие Зара агрофирмасы эшчәнлегенә тискәре йогынты ясый. Авылда яшәүче 300 кешенең эшесе шикле хәмер сата. Желающие есть. Забирают паспорта. Теләүчеләр бар. Аларга хезмәт хакларын алганчы паспортларын биреп торып, самагунны әҗәткә саталар. Аннары инде хезмәт хакларыннан түлиләр. Авыл халкын мондый сатучылар белән көрәшергә чакырдылар. Бу хакта авыл активы белән узган җыелышта 2020 елга май асаганда сөйләделәр. Ямбулатта бер ел эчендә күп нәрсә үзгәргән. Авылга интернет кергән, балалар һәм спорт мәйданчыгы төзелгән. Сугыш чоры балаларын бүләкләгәннәр. Буларның барысы да муниципалитет һәм инвесторның уртак эше нәтиҗәсе. Дорога. Была бездорожье. Юл салынды. Бу авыл халкы файдасына. Дәүләт программасы буенча күп объект торакта төзелде. 2020 елдагы нәтиҗәле хезмәттәшлек бу елда дәвам итә. Ямбулат авылында Бөек Ватан сугышында катнашкан солдатларга яңа һәйкәл төзелә. Биредә ветераннарның, авылдашлары, Советлар Союзы герое Василий Коноваловның якты истәлеген саклыйлар. Ул 16 дошман танкын яндырган. Яңасы үткәреш төзергә ниятлиләр. Нужна вода, потому что население растет. Су кирәк, чөнки халык арта, ә су җитми. Безгә монда яңгын чәчсе дә бик кирәк. Авыл халкы һәм Зара агрофирмасы җитәкчелеге бу мәсьәләне хәл итү буенча фикер алыша инде. Әлегә су резервуары өчен җылытыла торган ангар төзергә җыеналар. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.